Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Тассырның 100 еллык уңайыннан республика күләмендә чаралар планы расланды. Җирлегебездә дә әлеге дата уңайыннан мотор вакыйгалар үткәрелә. Аның чираттагысы 19 февральдә узды. Быел дөньяга килгән беренче баланың әти-әнисе Миләүшә һәм Газинур Кашаповларга тантаналы шартларда истәлек бүләге 5000 сумлык сертификат тапшырылды. Юбилей елында туган бәбине котларга район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов, мөслим активистлары килгән иде. Хәзер сез матур гаилә булгачтан сез бәхетле матур районыбызның иң күркәм гаиләләре булсагыз иде. Кичкенәгезнең туын ишеткәч бөтенләй сөендек. Шушындый ук сертификат районда 100-нче булып туган бәбинең әти-әнисенә һәм 100-нче булып өйләнешкән гаиләгә дә биреләчәк. Кечкенә кызчык 3 килограммда 490 грамм авырлыкта 56 сантиметр озынлыкта туган. Без Аллага шөкер әйтелгәне булдык бүгенге көндә. Безнең балабыз 5 январьда туды. Балабызга исәнлек, саулык телибез, озын гомерле булсын, бәхетле бала булсын. Самое главное шул. Кечкенә бәби булган җирдә бөтен игътибар да шул Норасыйга бирелә бит. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Авылларны саклап калу, сала тормышын җанландыруда гомумән районыбызның социализмын үзгәртүдә өлкән буынның роле зур. Иске Карамалы авыл җирлегендә үткән район ветераннар советының күчмә пленум утырышында сүз нигездә шул хакта булды. Тулырак Әлфинур Ногманова репортажында. Пленум утырышы тәҗрибә уртаклашу формасында үтте. Ветераннар хәрәкәтен активлаштыру юнәлешендә максатчан эшләүче җирлекләр тәҗрибәсе башкаларга үрнәк итеп куелды. Яңа Карамалыда бу юнәлештә алып барылган эшләр белән Зөлфия Низамова таныштырды. Ул авыл халкының инициативалы һәм бердәм булуын, актив һәм сәламәт яшәү рәвеше алып баруын әйтте. Октябрь авыл җирлегенең ветераннар советы рәисе Фәрит Гыймранов бу җаваплы вазифага 3 ел элек кенә билгеләнгән. Авыл активы мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре белән кулга-кул тотынып эшлиләр. Өлкәннәрне актив тормышка тарту юнәлешендә бергәләп бик күп чаралар уздырганнар. Нурсина Шәйхәйдарова Боек авылы җирлегендә өлкән буынның сәламәтлеген яхшырту, актив тормышка тарту юнәлешендә башкарылганнар белән таныштырды. Яшьләр белән бергә өлкән буында бик теләп спорт белән шөгыльләнә икән. Өлкәннәр янына кич утырырга баруларда, скандинавча йөрүләрдә файдага гына ди Нурсина Әнваровна. Район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов җитәкчеләрне халык белән уртак тел табып, бер максатка эшләргә чакырды. Бер җирлекне икенчесе белән гел турыдан-туры чагыштыру мөмкин дә түгелдер, чөнки аның халыгы үзенчәлекле, аның инде җитәкчелеге үзенчәлекле, һәм инде аның кул астында эшләп килгән кешеләре, һәм инде халкы үзенчәлекле, шуңа да һәрбер җирлектә нидер аерым подход табарга кирәк, халык белән аерым матур итеп эшләргә кирәк. Пленум утырышында җиңүнең 75 еллыгын каршылауга әзерлек мәсьәләләре дә күтәрелде. Юбилей датасына кадәр авылларда обелискларны яңарту, яңаларын төзү, яу кырында ятып калганнарның һәм кайтып вафат булганнарның исемлеген яңарту бурычы куелды. Монда каралган һәм планлаштырылган эшләр искиткеч бай тәҗрибәгә нигезләнгән. Яңа Карамалы, шул иске Карамалы авыл җирлеге кулга кул тотышып эшләүләре һәм бүгенге юбилей даталары алдыннан үзләрендә үткәрелгән чараларны теоретик һәм практик яктан безгә шул хәтле яхшы итеп күрсәттеләр. Инде һәр авыл җирлеге кайтып үзендәге эшләренә бәя биреп, инде булган кимчелекләрен бетереп, алардан үрнәк алып эшләрләр дигән фикердә калам. Аларның эшчәнлеге бөтен район ветераннарына да үрнәк булып тора дип. Алардан бай тәҗрибә, аларның бай тәҗрибәсен biz үзебезгә алып китәбез. Киләчәктә дә мондай выездной пленумнар булса, ул билгеле үзенең эшен калдырачак. Утырышта ветераннар хәрәкәтен җанландыру, рухи әхлакый тәрбия бирү өлкәсендә алып барылган матур эшләр дәвамлы булсын дигән бурыч куелды. Соңыннан ветераннар хәрәкәте активистларына район ветераннар советының мактау грамотасы тапшырылды. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада ватанны саклаучылар көне билгеләп үтелде. Бәйрәмнең тарихи тамырлары 1917 елга ук барып тоташа. 1922 елдан башлап 23 февраль Кызыл армия туган көн дип бөтен халык бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Иске Карамалы авыл җирлегендә бәйрәм уңаеннан узган традицион митингта безнең иҗат төркеме дә катнашты.
Башка җирлекләрдән аермалы буларак Иске Карамалыда Ватанны саклаучылар көне узган гасырның 60-нчы елларыннан бирле зурлап билгеләп үтелә. Митинг быел да ил азатлыгы өчен көрәштә һәлак булганнар һәм сугыштан кайтып вафат булганнар истәлегенә күтәрелгән үзәк һәйкәл янында узды. Кайсы җирлеккә барсак та, без инде ниндидер тәҗрибә алып кайтабыз. Менә инде бүген дә күреп торабыз. Инде матур традициягә әйләнгән шушындый бәйрәмнәр, ул инде даими төстә, шушы 23 февраль алдыннан матур итеп безнең киләсе буынга патриотик тәрбия бирү максатыннан бик матур итеп оештырылып килә. Шуңа да инде без гадәттә өйрәнгән, мәктәптә, клубта, ләкин башка төрле җирләрдә шушы 23 бәйрәм итүне, ләкин менә шундый обелиск кырына чыгып үткәрү, бигрәк тә инде быелгы 75 еллык билгеләп үткәндә әһәмияткә ия. Бу чара ил азатлыгы өчен көрәшләрдә һәлак булганнарны искә алу гына түгел, үсеп килүче буында туган ватаныңны ярату һәм аны сакларга әзер булу кебек сифатлар, патриотик хисләр тәрбияләү чарасы да. Яшь буын бәйрәмнең асылында тирән мәгънә ятуын яхшы аңлый. Бүгенге матур тормыш бәрабәренә гомерләрен аямаган батырлар алдында баш ия. Шушы улы батырлыклар алдында безнең чорда яшәүчеләр генә түгел, киләсе чорда яшәүчеләр дә башларын иярләр әле. Без дә бөек ватан сугышы каһарманнары, куркусыз әфганчы интернационалистлар һәм барлык сугыш хәрәкәте ветераннары алдында баш иябез. Ватан азатлыгы өчен көрәштә һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алганнан соң Күбәк урта мәктәбенең яшь армиячылар отряды марш атлап үзәк һәйкәл каршыннан узды. Аннары һәйкәлгә веноклар, чәчәкләр салынды. Җирлектә гражданнар сугышы каһарманнары Сарман районы Кәүҗияк авылының батыр сугышчылары күмелгән кабергә дә изне суытмыйлар. Шәхси хуҗалык ихатасының бәрәңге бакчасындагы каберлек тимер рәшәткә белән әйләндереп алынган, таш куелган. Күбәк урта мәктәбе укучылары Кәүҗияк каһарманнарының сугыш ян юлын өйрәнә, батырларга багышлап төрле чаралар үткәрә. Ватанны саклаучылар көнендә гадәттәгечә Кәүҗияк каһарманнары каберлегенә дә венок һәм чәчәкләр салынды. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөслимдәге вәкиллегенең утырышы узды. Анда 2019 елдагы эшчәнлек анализланды һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Утырышта район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов та катнашты. Советлар чоры күптән артта калса да, еллар дәвамында илдә булдырылган традициялар бүген дә саклана. Җирлегебездәге күп милләтле халык бүген дә бер-берсе белән дус тату яши. Чит илләрдән килеп, Әрмән, Азәрбайҗан халыклары бездә эш һәм яшәү урыннары таба. Максатыбыз шушындый, районыбызда яшәгән халыкларга бер-беребезнең мәдәнияттен, үткәнен, бүгенге көнен, гореф-гадәтләрен, йолаларын бер-беребезгә күрсәтү, өйрәтү һәм инде бер-беребездән не яхшырак, тирәнрәк белүне итеп максат итеп куеп эшләнде бу. Җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуы, телләре югалмау, җирлегебездә эшләп килүче вәкиллекнең төп максаты. Бүгенге көндә районда 20дән артык милләт вәкиле яши. Соңгы елларда төрекманнар, азәрбайҗаннар, әрмәннәр безнең җирлекне үз иткән. Коллегия түгәрәк өстәл артында узды. Рушад Султанов үткән елдагы эшчәнлекләре белән таныштырды. Рус, Морый, Крәшим милли мәдәни оешмаларының җирлектәге вәкилләре Галина Светлякова, Әнисә Изибаева, Галина Романова милләтләр дуслыгының бүгенге көндә дә актуаль булуы хакында сөйләде. Районыбызда төрле милләт вәкилләре дус һәм тату яши. Ләкин мин менә әле соңгы араларда төрле илләрдә булырга туры килде. Күптән түгел генә Малайзиядан кайттым. Малайзиядә мөселман иле. Онда да Казан, Татарстан, Мөслим дисәң, о дип торалар, якын итеп торалар татарларны, Казаныбызны белеп, аңлап яратып торалар. Коллегиядә катнашучылар күргәзмә белән дә таныштылар. Ул татар халкының гореф-гадәтләре, йола традицияларына нигезләнеп әзерләнгән иде. Башка милләт халыклары да шушындый күргәзмә үрнәгендә үзләренең гореф-гадәтләрен чагылдыручы күргәзмә почмаклар әзерләсә, бик яхшы булыр иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Әмәкәй Аккалфакчылары күп эшләде. Аккалфак хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының район бүлеге җитәкчесе Эльвира Гәрәева. Оешманың чираттагы утырышы Әмәкәй җирлегендә узды. Җылы эчкерсез рухта үткән бу матур чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Толырак Мөнирә Арсланова сюжетында. Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасы әхлаклы яшь буын тәрбияләү, туган телне, гореф-гадәтләрне саклау, шәҗәрәләрне өйрәнү, милли киемнәребезне бүгенге көнгә яраклы итеп куллану һәм башка юнәлешләр буенча эшли. Чираттагы күчмә утырышта Нәзирә Насырдинова җитәкчелегендәге Аккалфак оешмасының Әмәкәй бүлеге башкарган эшләрен күрсәтте, туплаган тәҗрибәләре белән уртаклашты. Күренеп тора җирлекнең эшләгән эше,
Менә шушы Аккалфак берләшмәсе дә үзенең эшчәнлеген ачып бир алды, күрсәтә алды. Бик матур итеп күргәзмәләр эшләп куйганнар. Борынгы йолаларыбызны саклау, яшь буынга күрсәтү өчен күп эш эшләнә икән. Әмәкәй калфакчылары да эшчәнлеген калфак тегү, аларны чигү белән башлап җибәргән. Эшләреннән бик матур күргәзмә дә оештырганнар. Күргәзмәдәге кул эшләре, пешкән ризыкларда апа-җиңгиләрнең осталыгын, вакытның кадерен белүләрен раслап торды. Сабан туйга бүләк җыю күренешендә Бания Борһанованың язмыш исемле мөнәҗәт башкаруында да оешма эшчәнлеге ачык чагылды. Резида һәм Илгизәр Шамслар авылны тотучы гаиләләрнең берсе. Илгизәрне гармунчы, җырчы, биюче дип мактыйлар. Резидасы да җәмәгатеннән калышмый. 2007 елда ире ягыннан шәҗәрә төзүгә керешкән. Резида ханым Аккалфаклыларны бәлки республикада бердән-бер булган фамилиялары тарихы белән һәм нәселләренә кагылышлы башка кызыклы фактлар белән дә таныштырды. Безнең авылда инде хатын-кызлар бик актив. Һәр вакыт кайчан әйтсәң дә ярата бирәләр. Менә кинәт кенә безгә әйттеләр, үткәрегез әле дип. Без инде аларга каршы килә алмадык. Барыбызга кызлар белән сөйләштем дә, барысы да ярый үткәрәбез дип риза булдылар. Аларга менә һәр вакыт ничек әйтсәң дә, бөтен эшне дә эшлиләр. Әмәкәйлеләр үз җирлекләренең традицияларын кадерләп саклыйлар. Шулай булмаса, узган гасырда танылган авылдашлары укытучы Әнисә Шәйхәйдарова оештырган татар халык уен кораллары ансамбле бүгенге көнгә кадәр яши алыр идеме? Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова Аккалфак оешмасының әмәкәй бүлегенә эшләрендә уңышлар теләде. Утырыш дип рәсми исемләнгән чара бик җылы, эшкерсез рухта үтте. Соңыннан кунаклар аралашуны әмәкәй тортлары, чәкчәк тәбикмәкләре куелган чәй өстәле артында дәвам итте. Манира Арсланова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәпләрдә әти-әниләр университетлары бара. Аның чираттагысы 18 февраль көнне үтте. Әти-әниләр каршында Мөслим гимназиясе хисап тотты. Мөслим гимназиясе Татарстан Республикасының электрон белем бирү компетенция үзәге. Россиянең иң яхшы 300 мәктәп исемлегенә кертелгән уку йорты. ФГОС таләбе буларак һәр сыйныфта һәр укучының үз проекты бар. Гимназия республиканың электрон белем бирү компетенция үзәге булгач, биредә укучылар күпчелек электрон җиһазлар, төрле сайтлар, электрон ярдәмлекләр, программалар белән эшли. Быелгы уку елында гимназияда 479 укучы белем һәм тәрбия ала. 44 укытучы, 24 техник хезмәткәр, авыллардан 109 укучы килеп укый. Заман койган таләпләрнең иң әһәмиятлесе рухи яктан сәламәт булган шәхес тәрбияләү. Гимназияда тәрбия эшенә аеруча зур игътибар бирелә. Бу юнәлештә оештырылган әхлак дәресләре, тормыш дәресләренә аеруча әти-әниләр зур сөенеч белдерә. Балага тәрбияне өйдән үк бирә башласаң әйбәт. Барыбыз да балаларның тәртипле булуын, әхлаклы булуын телибез. Балалар бәхетле, тауфиклы, итәгатьле булсалар, әти-әнигә зур шатлык. Бала тәрбияләүдә төп роль иң беренче әти-әнидән башлыйбыз инде. Әти-әни, аны мәктәп, укучылар, бала тәрбияләп булу өчен әби-бабайларында өлешебез зур инде. Гимназияда узган ел башланып киткән иң уңышлы проектларның берсе мөгаен Рушад дәресләредер. Балаларга рухи әхлакый үсеш бирү өлкәсендә танылган шәхес педагог Рушад Султанов үзенең тормыш һәм хезмәт тәҗрибәсенә таянып, укучыларга тормыш дәресләре бирә. Бу эшкә өлешемә кертелүем белән зурлык белән йөрим һәм җаным тәнем белән балаларның нәкъ шушы максатларга лаеклы булып үсүләрен телим. Һәм миңа инде сүз биргәннәр өчен рәхмәт. Бала камыр кебек, без аны үзебез әвәлибез. Ничә эчсәң, шуны урырсың дигән мәгълүм халык мәкале. Балаларыбызның күңеленә игелек, изгелек орлыкларын мулдан салыйк әле. Җыелышны гимназияның йөзенә үрелгән Колфак вокаль ансамбле чыгышы да бизәде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Ташлыярда үзенчәлекле бәрән туган, йонсыз бәрән кара күн куртка кигән диярсең. Кайберәүләр аны кыйммәтле токымлы псигә дә охшата. Бәрәнне безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Ташлыяр авылында яшәүче Альбина Салихова үз хуҗалыгында күпләп сарык асрый, терлекләр тота. Ирем белән өйләнешкәндә әниләр 2 сарык биргәннәр иде. Шуннан бирле сарыклар асрыйбыз ди Альбина ханым. Көтүгә йөриләр инде җәй буе дигәндәй. Өйдә безнең мал сарык ишәй бер тотмыйбыз инде. Көтүдә йөриләр. Бүтән әйберсен пешәне салама, тузы аны алларында. Шушы көннәрдә аның бер сарыгы кап-кара йонсыз бәрән китергән. Абзарга чыгып беренче тапкыр күрү белән башта куркып калдым ди Альбина апа. Кызы Руфина да әлеге бәрәнне инде яратырга өлгергән. Кергәчтә, аннан уже кипкәч, карагач, аннан соң инде бик матур булып күренде күзгә. Әмма инде мондай туганы юк,
Türlü tüstəglər tuğanı var. İndi oqlu qaralanda lendi tüstülər. Türlü tüstülər bulğanı var. Nulay әлі şərə бәрән туғаны yok. Yine olsam. Kütünü kuam, koşavam. Suvar işirtem. Әлеге кара төенчекнең әнисе үзе кызсу шоколад төсендә. Бу бәрән аның беренче баласы. Бәрәннең дөньяга булай тууы сорау булып кала. Моңа кадәр мондый бәрәннәр туын хәтерләми Альбина ханым. Әмма авыл өлкәннәре дистә еллар элек йонсыз бозау туганын да искәртә. Фәридә Гантинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Ватанны саклаучылар көне алдыннан уздырылган спорт уеннары район тарихында иң киеренке уеннарының берсе булып истә калыр мөгаен. 22 февраль көнне Мөслимнең универсал спорт залында оешма һәм предприятиеләр арасында 30-нчы кышкы спартакиада кысаларында мини-футбол һәм кул көрәше уеннары узды. Футбол уенын караучы җанатарлар уенчылардан да ныграк борчылды. Капкага кергән һәр гол өчен егет-кызлар сөенеп, куанып утырды. Күрсәң әзерләнде, кичә менә чаңгы ярышында Казанда, правда, 4-нче урын алып кайтты инде. 20 организациядән безнең шу инженер институтлардан да. Көн саен кич белән чаңгыда чабабыз, көндез дә инде вакыт булганда шунда спорт школага килеп әзерләнәбез инде. Мини-футбол буенча беренче урынны Үзәк хастахана командасы яулады. Район эчке эшләр бүлеге 2-нче, мәктәпләр командасы 3-нче урынны алды. Yarışları her vakit gerek. Ben özümde katlaşırga tırışam. Mene bugün kol güreştirirge kildim. Allah birse jenerge dip ümitlenip duram. Bunday yarışlar her vakit көңіл көтеріңкілігі, keyif bire, ülkeden olup mene bugün indi dolpınlanıp kütüp durabız başlanganın. Biz Kubelek bile Pakistan sayışmasından arm wrestling'ga gittim. Men indi janatar bulup geldim. Özümüzün için, komanda için bakılap janatara. Birinci yıl gana kul güreşine келдім. Күндәшләр көчле. Барыбызга да уңышлар телим. Хатын-кызлар арасында кул көрәше буенча беренчечлектә мәктәпләр, Үзәк хастахана һәм РОВД командалары. Ир-атлар арасында район советы һәм башкарма комитеты командасына тиңнәр булмады. Мәктәпләр һәм культ агро командалары 2-нче, 3-нче урыннарны бүлеште. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Предприятие «Восток Ремсервис», общество с ограниченной ответственностью «Таграс Ремсервис» приглашает на работу машинистов подъемного агрегата, бурильщиков и мастеров капитального ремонта скважин для работы вахтовым методом. Телефон 8 986 900 22 39. Бишенче мартка кадәр Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – стать на правильный и безопасный путь. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно, позвонить легко. Яркое солнце, удобный шезлонг, модный прикид.
Проходка на вечеринку. Ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь. Язмыш сынауларына бирешмичә, авырлыклар алдында югалып калмыйча, матур гомер кичерүче гаиләләргә зур хөрмәт белән карыйм. Гомер уртасына җитсәләр дә, бер-берләренә әле һаман да беренче күрешкәндәге кебек мәхәббәт тулы күзләр белән багучы парларга сокланам. Метрей авылында яшәүче Синара һәм Назиф Яппаровлар әнә шундыйларның берсе. Гаиләнең мәхәббәт тарихы мәктәп елларына барып тоташа. Ул елларда Салавыз Мухан авылы балалары урта белемне Метрей мәктәбенә йөреп ала. Шуңадырмы, Метрейнең күп кенә асыл егетләре Салавыз Мухан кызларына гашыйк булып, мәхәббәт ушагын дөрләтәләр. Минем иптәш кызым янына, Гүзәлия янына инде Салават дигән Метрей җегете йөри иде. Менә шул Салаватка иптәш кирәк булгандырмы, көннәрдән бер көнне Назифны ияртеп ап төшеп, безнең икебезне таныштырып, без инде шушы 86 елның көзендә, сентябрь аенда шулай йөреп киттек аның белән. Күрше егет тапшып китте инде, әйдә иптәшкәндә минем кызның да классташы бар. Бик матур кыз дигән инде. Алдашмаган, дөрес әйтте. Башта инде җирүпне китәрбез дигән идек, танышып. Китте, танышып. Ике гашыйк арасында мәхәббәт уты кабына. Синара егетне армиягә озата. 2 ел буе алар арасында шигъри юллар белән язылган хатлар йөри. Егет армиядан кайтып күптә үтми, Салавыз Муханнан Метрей авылына килен төшә. Синара кайнана һәм кайнаталы йортка килен булып килә. Кайнатасы Зөфәр абый бик кызык та, кызу да кеше була. Кайнанасы Хаҗар апа бик акыллы, сабыр булуы белән аерылып тора. Әгәр дә гаиләдә икеңнең менә килен белән биянайның берсе юл куймый икән, һәр вакыт гауга була, бергә туры килеп чыкмый, кемдер уступать итәргә, кемдер юл куярга тиеш. Бу очракта инде кайнанай минем характерыма җайлашты, миңа юл куйды. Безнең инде максат икебезнең дә менә шу Назифны әйбәт иттереп, матур иттереп яшәтү, дөньяга туган балаларны бергәләп үстерү. Шайтты без аның белән яши 22 елны үттек. Тормышка чыкканчы институтка укырга кергән Синара бала тугач та укуын ташламый. Хаҗар апа 4 айлык Илмирне карый. Шулай итеп, гаилә киленнең хыялын тормышка ашырырга ярдәм итә. Синара диплом алгач Метрей мәктәбенә эшкә урнаша. Өстәвенә мәктәптә дә, авыл мәдәният йортында да төрле чаралар оештыру, алып бару Синарага йөкләнә. Авыл мәдәният йорты каршында театр коллективы оештырып, аны халык театры дәрәҗәсенә кадәр үстерә. Туган якны өйрәнү музеенда эшләгән елларында да үзешчән сәнгатьнең үзәгендә кайный. Хатын бер вакытта да бер кемгә начар сүз әйтмәде. Әнкәй турында да, туганнар турында да бер кемгә дә сүз әйтмәде. Шунысы бар аны. Мин ул вакытта колхоз заманы җайлы бит. Иртән таң нурына чыгып китәсең, төнне кайтасың, мин аларны күрмәдем дә, белмәдем дә. Ул ягы да җайлы булды. Синара бер вакытта да электришмәде ул. Язмышның ашы сынауларда урап узмый гаиләне. 2004 елның 2 март көнен алар бүген дә тетрәнеп искә алалар. Мөслимдә безгә гарантия бирмәделәр. Назиф исән кала дигән врачлардан ни булмады. Бүген төн чыгар микән дип чыгып киткән менә миңа глав врач. Ләкин безнең бәхеттән, балалар бәхетеннәндер инде, Ходай Тәгалә аны саклап калды. Без инде Әлмәт больницасында бик күп яттык. Аны инде чиратлап сакладык. Башта безнең аякны инде үзең беләсең. Кирәк тиздән кистеләр. Икенче тапкырында инде буттан кистеләр, бут төбеннән үк. Бу чорларда гаилә өчен тормыш тукталган кебек була. Өйдә 3 бала, төрпшүкләре гөлнарга ни бары 2 яшьтә 4 ай. И тулы мал туар. Улын югалтудан куркып елаучы ана. Тормышны алып бару өчен акча җитми. Әмма яшәргә кирәк. Синара гаилә дилбегәсен үз кулына алып, алга атларга көч таба. Мин үземә шул вакытта үземә сиңдереп куйдым инде. Әгәр мин дә монда башымны түбән иеп йөри башласам, без алга таба нишлибез дип, балалар нишли дип. Шушы ни белән, әрсезлегем белән, кыюлыгым белән, яшәргә тырышуым белән без бу авырлыкны әкренләп җиңдек. 1 ел дигәндә без протезга бастык. 1 ел ярым дигәндә инде ул АК машинасы алып, АК машинасын йөртә башлады.
Хәзер инде Аллага шөкер менә 16 ел, без 2 елга бер инде процесс ясатып аякны алыштырып торабыз. Рульда ул минем кырда, ул минем шофер. Главный ул минем кырда йөри. Бүген Ябаровлар балаларының бәхетенә, аларның тауфиклы булуларына, һәрберсенең тормышта үз юлларын табуларына сөенеп гомер итәләр. Ял көннәрендә, бәйрәмнәрдә бөтен гаилә бергә җыелса, олылар әйткәндәй үзләре бер ашлык булалар. Илмир Тукай районы хакимиятендә, Илнар нефть эшкәртү өлкәсендә эшли. Кызлары Гөлнар әнисенең яшьлек хыялын тормышка ашырып, Алабуга мәдәният көллиятендә укый. Әти бик сабыр булды. Әти ул һәрбер сүзем бары нинди генә тормышта ситуациялар булганда да һәрбер сүзен бары уйлап әйтә белде, үлчәп әйтә белде. И шул сабырлыгы белән яшәтте ул безне. Ну, төрле вакыт булды инде. Авыр вакытларында менә хәтерлим, теге тормыш бары үзенекен итеп, җиңел генә бармады. Бу яшькә хәтле әгәр дә без исән-сау, менә хәрәҗ җифте белән утырабыз икән, матур гына әйттереп, балалар үстерәбез икән, аларның уныкларын, безнең балаларны үсәләр икән, значит, менә туганнар, без бер туганнар бит инде, энекәш, сеңелкәш, алар бөтенесе дә менә хезмәттә, укуда, ул аларның хезмәте, ул аларның җимешләре. Бит инде оясыннан ни күрсә, ишканны шул булыр дигән әйтем юкка гына әйтелмәгәндер күрәсең. Шуңа да мин инде әтинең шул алымын ничектер үземә алганмындыр күрәсең. Гаилә тормышы булгач төрле хәлләр була. Шүт кенә кыза башлаган вакыт булса, bir минутка теге бер кая чыгып китү ягын карыйм. Тынычлангач уже икенче төрле сөйләшенә башлый. Кызган вакыт әйтәсе килгән сүзләр уже онытыла, кала, яңадан соң инде шуның белән яхшы гына кире аралашып китәсең. Канәгать барсы белән дә ну оля төзис килә әңгәмлек кебек собыр. Тормыш иптәшең әтиң кебек булсын идеме? Незрек. Һәрвакыт шулай коржалып торсыннар. Шул. Тигез яшәсеннәр. Әби белән бабайны сагынып киләм. Алар миңа тәмле берләр пешереп тора. Ябаровларның киленнәре Алиса белән Фәридә дә Синара ханым әйткәндәй үзләре кебек җитезләр, ашык йөзле уңган булганнар. Гаилә шундый киленнәре булу белән дә бәхетле. Бергә ничек итеп яшәү талашмас өчен әни әйткәнчә, бер-береңә уступать итеп инде. Икеңдә үз сүзеңне сөйли башласаң, обязательно талаш чыга. Или син телеңне тиеп каласың. Шулай бер-береңә уступать итеп яшәргә кирәк. Менә аннан пример алырга тырышабыз инде. Бүтән әйбергә җитешергә тырыша ул. Менә күп кырлы биттегендә дә җитешә, монда да, цехнада да йөри, эшендә эшли. Мин тоже менә аның кебек төрле бүтән эшкә җитешергә тырышам инде. Бар, мин на самом деле кайбер эшләрдә үземне күрәм. Ул эшләгәндә шундый ук усал, үз сүзебезне бирмибез. Дөрес булмасак та до конца үзебезнекен доказывать итәбез. Шундый ук үз сүзле һәм и күп җирдә пример итеп күрәм мин аны. Ул бүтән җиргә дә җитешә, аш-суга да оста, гаилә тормышында алып бара. Туганда ук җырмынга гашык, күңелендә мотор берләр кебек берләнүче шигъри юллар туганда, Синара бик еш кына кулына каләм тотып шигырь язарга утыра. Ул тормыш иптәше Назифка багышлап, үзе хакында да искиткеч мотор шигырьләр иҗат иткән. Ходай безгә зур мәхәббәт бирде. Бирде кызын, бирде улларын да. Вәгъдәләрең бары үтәлмәде. Йөртмәдең шул мине кулларыңда. Язмыш иеп бирде сынауларны. Әллә инде безне сыданымы? Канатларны парлап җилпегәндә, авырлыклар безгә чыдарлыкмы? Парлап очканда гына канатлар көчле, парлы гомер матур уза. Мәктәп елларында салынган мәхәббәт юлынан әле тагын озак еллар парлы атларга язсын. Синара Назиф мәхәббәте сүнмәсен. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.